Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүху, хөрмәтле дин кардәшләр. Җомга сайын Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Татарстан Диния нәзарәте белән берлектә оештырган вәгазь телевизион ачык конкурсына килеп ирешкән вәгазьләрне тәкъдим итә. Бүгенгесен Кайбыч имам мөхтәсибе Дамир хәзрәт Гыйниятуллин яздырып җибәрде. Ул әниләргә багышлана. Аллаһ Субханаһу Тәгалә безләргә Коръәни Кәримдә Әл-Исра сүрәсенең 23-нче аятында әйтә: әгәр дә сезнең әти-әниләрегезнең берсе яки икесе картлыкка ирешсә, аларны тәрбия кылыгыз ди. Ягъни аларны тәрбия кылганда сабырлык күрсәтегез һәм уф дип тә әйтмәгез ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Ягъни әгәр дә уф дигән сүзнең мәгънәсенә карасак, ул ниндидер начар сүзендә белгертми, әмма ардым дигәнне, ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә әниләребезне, әбиләребезне, әти-әниләребезне тәрбияләгән вакытта Аллаһ Субханаһу Тәгалә безгә әти-әниләребез каршында мин ардым инде дип тә әйтергә рөхсәт бирми. Шуңа күрә әлбәттә балалар каршында әниләребезнең хакы нинди олы хак булып тора. Шундый риваят та бар, бер юлы Умар бин Хаттабның улы Ибн Умар хаҗ кылган вакытта аның яныннан бер яшь егет узып бара. Һәм ул үзенең әнкәсен иң башына утыртып хаҗ кылдыра торган була. Һәм инде Умар бин Хаттабның улын күреп, аның янына килеп әйтә: "Әй кардәшем, әйтти, менә мин ди әниемне күтәреп бүген хаҗ кылдырдым ди. Мин әниемнең хакын хәзер үтәдем микән ди?" Шул вакытта Ибн Умар аңа карый да әйтә: "Әйе ди, син әниеңнең карынында йөргән вакыттагы бер тапкыр сызлап куюның хакын кайтардың бүген ди. Әти-әни хакын инде кайтару һәрбер мөселманның бурычы булып тора." Шулай ук Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хәдис шәрифәсендә әйтте: "Җәннәт әниләрегезнең аяк астында" диде. Ягъни әгәр дә кемнең Аллаһның ризалыгына ирешәсе килә икән, җәннәткә керәсе килә икән, шушы җәннәткә керү юлы әлбәттә әниләребезнең ризалыгында. Әгәр дә әниләребез безнең кылган тәрбиябездән, безнең йомшак сүзләребездән, безнең тырышлыгыбыздан әгәр дә риза булалар икән, димәк инде без Аллаһның рәхмәтенә ирешәбез һәм Аллаһы Тәгаләнең җәннәтенә ирешә торган булабыз. Шуңа күрә дә инде әти-әниләребез шушы исән вакытларында аларга карата булган бөтен мәхәббәтебезне бирү, бөтен тырышлыгыбызны күрсәтү һәрберебезнең өстебездә бурыч булып тора. Ягъни бу Аллаһның әмере. Әгәр дә без аларны рәнҗетсәк, Аллаһ та безгә рәнҗи торган була. Әти-әни хакы алар исән вакытта гына түгел, хәтта алар дөньядан киткәннән соң да дәвам итә. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллямнан бер сахаба, ягъни сорады: "Я Расулуллаһ, ягъни әти-әниемне тәрбияләп җирләдем, инде хәзер өстеннән төштеме?" дигәндә, Пәйгамбәребез юк ди. Ягъни әти-әнине әле инде ахирәткә озатканнан соң да әле безнең каршыбызда әле тагын бурычлар кала. Шуларның берсесе алар өчен дуа кылу. Ягъни һәр намаздан соң, һәр гыйбадәттән соң аларга җәннәт сорау. Ягъни алар өчен дуа кылу бурычы өстебездә тора. Шул вакытта әти-әниләребезнең туганнары белән, дуслары белән шушы дуслык, туганлык җепләрен саклау да, менә бу да әти-әниләребезнең каршындагы булган бурычларыбызның берсе. Әгәр дә инде алар бурычка алган булсалар, менә ул бурычларын кайтару бурычы да өстебездә тора. Чөнки алар бит шушы бурычны безнең өчен, ягъни безгә булсын дип алганнар. Бер юлы сахабалар икенче бер сахабаның юл чатында елап утырганын күрәләр. "Нишләп син елыйсың?" дигәндә, ул әйтә: "Минем өчен ди җәннәткә алып бара торган бер юл ябылды бүген" ди. Ягъни бер ишек бүген ябылды минем өчен ди. Нинди ишек ул дигәндә, минем әти-әнием вафат булды ди. Ягъни безнең исән әти-әниләребез ул безне Аллаһның ризалыгына китерә торган, Аллаһның җәннәтенә китерә торган бер юл булып тора. Шуңа күрә инде Аллаһ Субханаһу Тәгалә һәммәбезгә дә насыйп итсен, әти-әниләребез исән чагында аларның кадерен белергә,
аларны яратырга, бөтен жан җылысын, тән җылысын аларга бирергә, ягъни аларны шатландырырга, аларны куандырырга Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәбезгә насыйп әйләсен. Инде кемнең дә булса әти-әниләре ахирәттә булса, әлбәттә инде аларны бер кайчанда дуадан калдырмасын. Һәм туганлык җепләрен ныгытып яшәргә Аллаһ Субхана Тәгалә насыйп әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ислам динендә әни хакы иң зур хаклардан. Аның турында Коръәндә дә аятлар бар, чөнки әниләр безне 9 ай буе карнында күтәреп йөри, авырлык белән таба. Барыбызга да әниләр хакын белеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сау буллашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.